Хәерле көн. Без Көнбатыш Сибир төбәкләрендә яшәүче милләттәшләребезнең рухи мирасын өйрәнүгә багышланган фәнни хезмәтләр турында матбугат конференциясенә җыелдык һәм безнең кунакларыбыз Хисамов Олег Ришатулы, Татарстан Республикасы Фәннәр академиясенең Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институтының фән эшләре буенча директор урынбасары, лексикология һәм диалектология бүлеге мөдире, филология фәннәре кандидаты, Умаров Илһам Осман улы, институтның язма һәм музыкаль мирас үзәге мөдире, филология фәннәре кандидаты, Закирова Илсия Гамил кызы, институтның халык иҗаты бүлеге әйдәп баручы фәнни хезмәткәре, филология фәннәре докторы, Хусаинова Алина Ямил кызы, институтның лексикология һәм диалектология бүлеге өлкән фәнни хезмәткәре, филология фәннәре кандидаты. Олег Ришатович, беренче сорау сезгә. Сез менә соңгы араларда булган шушы фәнни тикшеренүләр һәм фәнни хезмәтләр хакында сөйләп китсәгез иде. Рәхмәт, Язмис әфәнде. Мин үземнең чыгышымны башлар идем. Себернең иң беренче чиратта төп һәм иң әһәмиятле дип әйтик инде беренче булгангадыр, бәлки беренче булып үтмәсә дә, Себерне өйрәнгән тарихчы немец чыгышлы Герхард Фридрих Миллер сүзләре белән башлап китер идем. Ул шушында цитат рәвешендә рус телендә китерәм. Главнейшим народом Сибири являются татары, которые живут в южных местностях по рекам Тоболу, Иртышу, Оби, Томи, Енисею и лежащих между ними степях. История татарского народа относит его к таким далеким временам, каким не может похвалиться ни один из европейских народов. Наш шушындай бүйік тарихчы Миллер, шушындай Сибирдә яшәүче татарларыбыз, милләттәшләребез турында шушындай сүзләрне әйтеп калган икән. Бу инде югары бәяләү, бик тә югары бәяләү дип әйтергә кирәк, дип әйтәсем килә. Сибир татарларын өйрәнү бик күптәннән башланган. Аларга барган сәяхәтчеләр, беренче без Сибир татарлары турындагы хезмәтләрне инде 1394 елда ук күрәбез. Ул Шайх Бахаутдинның Гарби Сибирдә дини сугышлары дигән беренче хезмәттә ук Сибир татарлары турында күпмедер мәгълүматлар бирелә. 16-17 гасырда төрле Европадан килгән төрле сәяхәтчеләрнең хезмәтләрендә чагылыш таба Сибир татарлары турында мәгълүматлар. Семен Ремезовның хезмәтләре бик зур әһәмияткә ия. Аның описание сибирских народов дигән хезмәтендә Сибир татарларының тел үзенчәлекләре, тарихлары, яшәү рәвешләре турында бик кызыклы мәгълүматлар бирелә. Һәм инде әйткәнемчә, менә шушы безнең зур тарихчыларыбыздан зур эш галимне тап китәсем китә. Аның булса беренчесе шул мен әйткән Миллер булса, икенчесе Паулус дигән тарихчы һәм Ратлов кебек. Менә бу Ратлов инде ул тарихчыдан түгел, ул этнограф та, тел белгече дә дип әйтергә була. Алар менә Сибир татарларының халәтен, тарихларын Ратлов исә аеручаның тел үзенчәлекләрен һәм дә бик әһәмиятле фольклор үрнәкләрен җыеп том хезмәт чыгарган галимнәрнең берсе. Татар, әгәр дә инде татар галимнәренә килсәк, Сибир турында, Сибир тарихы турында, Сибир татарлары турында мәгълүматны Шихабетдин Мәрҗани, Гали Рәхим, Ризаэттин Фәхретдин бирә. Аеруча әһәмияткә ия Хадиятласының Сибир тарихы дигән хезмәте. Шулай ук Валиев, Тамилов кебек галимнәр. Бүгенге көннәргә якынрак килсәк, монда Дамир Мәүләвич Исхаковның хезмәтләрен әйтеп китәргә кирәк. Шулай ук монда безнең инде татар галимнәреннән Габдулхай Хурамович Ахатов Сибирдә Тобольскийның пединститутында эшләп бик күп мәгълүматлар язып калдыра һәм телләрен өйрәнә. Шулай ук 39 елны безнең Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты төзелгәннән соң 39 елның октябрында, 7 октябрында безнең институт төзелә. Инде шуның 40 елны иң беренче оештырылган сәяхәт ул була нәкъ менә Сибиргә. Ул вакытта тел бүлеге белән Латиф Җәләй җитәкчелек итә. Һәм менә бу без инде бүгенге көндә татар теленең диалектларын эшкә бүлеп карыйбыз. Урта диалект, көнбатыш диалект, көнчыгыш диалект. Менә шу көнчыгыш диалект дигән терминны да нәкъ менә шушы Латиф Җәләй кертеп җибәрә. Һәм шушы 39 елдан башлап безнең институт галимнәре Сибиргә бик күп санлы экспедициялар үткәрә башлыйлар. 60 еллардан башлап татар теленең татар сөйләшләренең атлысын җыю ясау эше җәелеп китә.
бу вакытта иелидә эшли торган галимнәр, телчеләр шушы эшкә кушылалар һәм Себер диалектларын өйрәнүче иң әһәмиятле галимәләребезнең берсе ул әлбәттә Диләрә Гарифовна Тумашева. Диләрә Гарифовна Тумашева үзе дә Себердән туып үскән татар кызы. Себер татарларының теленең үзенчәлекләрен фонетик, морфологик, грамматик гомумән алганда һәм лексик үзенчәлекләрен өйрәнүгә Диләрә Гарифовна бик зур үзенең өлешен кертә. Аның китаплары бүгенге көндә дә без алардан файдаланабыз. Алар бүгенге көндә дә үзләренең актуальлекларын югалтмыйлар. Моннан тыш тагын безнең Себер диалектларын өйрәнүгә Флёрова Саитовна Баязитова, Дөрья Бәйрәмовна Рамазанова өлеш кертә. Фольклорларын һәм сөйләшү үзенчәлекләрен җыюга бүгенге көндә дә яшәп эшләп килүче галимебез Фәрит Юсупов бик зур өлеш кертә. Ул инде менә шу Ратловның хезмәтләрен бүгенге көндә бастырып та чыгарды. Том фольклор әйберләре дә бастырып чыгарды. Фольклорчыларның өлешенә керми менә безнең Нусия Гамилевна монда үткәрелгән фольклор экспедициялар турында, анда катнашкан галимнәр турында үзе аерым бер сөйләп китәр. Безнең инде соңыннан 2009 елдан башлап институт үткәрә башлады Себергә комплекслы экспедициялар. Менә без сезгә шушы комплекслы экспедицияларның бүгенге көндә чыккан нәтиҗәләрен күрсәтеп китәсебез килә. Монда без 2014 елда булдык. Менә шушы состав белән дип әйтергә була, шушы сезнең пресс-конференцияда булган состав белән без булдык Омск өлкәсендә, аннан соң без булдык икенче тапкырында без бардык Томск өлкәсенә, аннан соң Новосибирск өлкәсендә булдык, Иркутск өлкәсендә һәм менә соңгы 3 елда 2019, 2020, 2021 елларда без эшләдек Төмән өлкәсенең авылларында. Менә шушы эшләребезнең нәтиҗәләре буларак сезнең алдыгызда менә күренеп тора торган безнең эш хезмәтебез басылып чыкты. Менә монысы ул безнең милли мәдәни мирасыбыз сериясеннән Омск өлкәсе татарлары дигән комплекслы экспедиция булгачтын ул башка тар специфик үзенчәлекле экспедициялардан нәрсәсе белән аерыла. Biz монда телне генә яки фольклорны гына өйрәнмибез, комплекслы ягын киләбез. Себер татарларына бер өйрәнгән вакытта без аның тел үзенчәлекләрен өйрәнәбез, тарихын өйрәнәбез. Мәсәлән, мин үзем күбесенчә җирле географик терминнарны һәм топонимнарны өйрәнәм. Башка галимнәребез диалекталь үзенчәлекләрне, фольклор үзенчәлекләрен, археографикны, кабер ташларын, сәнгать үрнәкләрен өйрәнәбез. Алар менә шушында шушы китапларыбызда шулай ук чагылыш тапканнар. Аларның фотосурәтләре, чигелешләре, кул эшләре, йорт төзелешләре бөтенесе дә шушы китапларыбызда чагылыш табылар. Һәм бу китапларыбыз беренчедән безгә үзебезнең җыйган материалларыбызны бастырып чыгарып фиксировать итәр өчен әйбәт булса дисәк, икенчедән ул шушы Себер татарларының байлыкларын үзләренә кире кайтару. Без бу китапларны аларның үзләренә бирәбез, онытылган әйберләрне исләренә төшерер өчен, яңадан үзләренең һәрбер Себер татарының, Себердә яшәүче һәрбер татарның, әгәр дә син шушы өлкәсе китәйки, бу китапларны өстәл китабына алырга тиеш. Чөнки без аларның әби-бабаларыннан шушы әйберләрне җыеп алып, брендтекләп, кайдадыр архив материаллары өстәп, аларны тулландырып, аларга кире кайтарып бирдек дип әйтер идем мин. Кыска гына алган вакытта шушылар минеке. Рахмат. Хан Усманович, менә сез әйтеп китсәгез иде, сез менә бу экспедицияләр тикшерүләр вакытында нәрсәгә игътибар иттегез һәм менә бу татарларны безнең гомумән бөтен татарлар белән берләштерүче нинди нәрсәләргә игътибар иттегез? Олег Ришатович сүзләрендә яңгырады инде. Мин бу комплекслы экспедицияларда археографик эзләнүләр өчен, ягъни борынгы язмалар, сирәк китаплар, халыкта сакланып калган, шуларны туплау, җыйнау мәсьәләсе белән шөгыльләндем. Шулай ук икенче бер юнәлешем ул бу төбәктәге халыкның таш язма истәлекләре дип әйтәбез инде, кабер ташлары, зират культурасына мөнәсәбәтле йолалары һәм башкаларны туплау белән шөгыльләндем. Минем уемча татар кайсы гына төбәктә яшәсә дә, ул инде
бердәм халык булып яши. Хәлбуки һәр төбәктә яшәүче халыкның үзенә генә хас үзенчәлекләре, ниндидер традициялары булырга мөмкин. Әмма асылда җыеп уйлаганда алар барысы да менә шул бер тарихта озак гасырлар буенча сакланып калган татарлар дигән исем астына берләшәләр. Себер татарларында да бу әйберне ачык күрергә мөмкин. Себер татарлары дигәндә без нигездә ике якны күз уңында тотабыз. Бердән Себернең озак гасырлар рәвешендә үзендә яшәп килгән һәм шушы җирлектә халык буларак формалашкан катлам турында сүз барса, икенче яктан төрле миграцион сәбәпләр аркасында төрле чырларда, әйтик, Идел Урал буйларыннан күчеп киткән һәм шунда кушылып яшәгән татар халкында күз уңында тотабыз. Менә бу бәйләнешләр алар ачык күренә Себер җирлегендә дә. Шуннан да Идел Урал белән Себернең бәйләнеше элек-электән булган. Инде аерым бер тарихчыларыбыз фикеренчә, ул борынгы чырлардан ук, менә бу Болгар чырларыннан ук, Алтын Урда чырларында ук һәм Казан ханлыгы чырларында ук Себер төбәге белән бәйләнеш Идел Урал буйларының көчле булган. Ул теге рухи, мәдәни бәйләнеш дип атарга мөмкин. Аннары авыр булган вакытларда, ниндидер сугышлар, ниндидер конфликтлар булган вакытларда, шулай ук ниндидер бер-береңә ярдәм итү рәвешендә дә булган. Шуңа күрә һәм 19-нчы гасырларга таба барганда инде шулай ук зур бер күчешне күз алларга мөмкин. Бәхет эзләп бу төбәктән чыгып киткән Себер якларына күпме татар гаиләләре бар име. Аннары төрле сәяси яисә башка эзәрлекләүләрдән чыгып киткән татарлар бар. Язмыш шулай китереп чыгарган. Аннан менә Иркутскида бик ачык күренде инде ул Себергә сөрелгән катаржаннар, татарлар, шулай ук татарларга түгел, башка халыкларда булган инде. Әйтик, менә Иркутскиның Заларинск дигән өлешендә шул катаржаннарның соңгы төбәге, соңгы тукталу урыны санала. Алар шушында килгәннән соң, инде халыкны сөйләү буенча кандалларын, ниләрен салдырып, башка шушы якын тирәдәге төбәкләргә, авылларга дип әйтик, инде яшәргә таратканнар. Менә ул инде күп катламнарны үз эченә ала. Менә бу бәйләнеш 19-нчы гасыр турында әйтә башлаган идем. Аннан тагын бер өлкәсе татар байларының, татар меценатларының бу төбәктә гыйлем мәгърифәтне үстерүгә керткән өлеше турында да әйтеп үтми ярамастыр. Мәсәлән, шундыйлардан әлеге дә баягы шушы Иркутск төбәге турында сөйләгәндә Захидулла һәм Шәйхулла Шәфигуллиннар тумышлары белән бүгенге Яшелүзән төбәге Акъегет авылыннан чыккан һәм нольдан дип әйтик инде мирас туплап, байлык туплап, ул байлыкларын татар мәнфәгате өчен, Себер татарлары, гомумән татар халкы мәнфәгатләрен үстерү өчен тоткан шушындый байларыбыз, меценатларыбыз. Кызганыч, мондый кешеләр бүген татар халкында күп түгел, бармак белән генә санарлык. Менә бу кешеләр тырышлыгы белән Иркутск төбәгендә конкретно алганда, тәгаенләп алганда мәчет оешкан. Беренче җәмигъ мәчет оешкан татарлар тарафыннан салынган. Ул бүгендә яшәп килә. Аннары Шәйхулла Шәфигуллин инде шәһәр думасында депутат та булып торгач, бик зур өлеш кертә. Бу Иркутскида мөселман
җәмгыяте хәйрия дип әйтәбез, хәйрия җәмгыятен оештыруга, шундагы мөселманнарга, шул исәптән татарларга да төрле ярдәм күрсәтү эшләрендә эшләрен тәртипкә җайга салуда. Аннары тагын әйтергә мөмкин, 1903 елда аның тарафыннан нәкъ Иркутскида мөселман зираты югалу куркынычы астына баса. Нәкъ аның тырышлыгы белән ул зиратны саклап кала ала. Һәм бу зират бүгенгә кадәр биредә бар. Минем менә мәсәлән турыдан-туры бер эшем булды. Андагы татар таш язмаларын өйрәнүне без анда 30-дан артык таш язма истәлекләрне теркәп фотоларга алып, аларның язуларын формалаштырып, бу юнәлештә фәнни эзләнүләр булды һәм алар белән һәр кеше таныша ала. Бу безнең язма һәм музыкаль мирас үзәгенең сайтында татар таш язмалары проекты астында Иркутскның ташларын аерым бергә җыеп карарга мөмкин. Алар сәнгати яктан да шундый югары кимәлдә эшләнгән дип әйтергә кирәк. Хәтта менә мин берсен әйтер идем, игътибар итәргә мөмкин. Агач рәвешендә, өскелеше киселгән агач төбе рәвешендә эшләнгән. Таштан эшләнгән, менә шулай итеп. Шундыйлар да бар дип әйтәсем килә. Нигездә менә шулар. Рәхмәт. Кичер Камиловна, сез белүемчә фольклор юнәлешен өйрәнгәнсез, шул хакта сөйләсәгез иде. Сүзне экспедицияләрне башлап китим. Чөнки Сибир фольклорын өйрәнүнең башында немец галиме академик Вильгельм Ратлов тора. Ратлов 1867-68 елларда Сибирнең бик күп авылларында, Иртеш, Табул, Оп елгалары буйларында яшәүче төрле этник төркемнәргә караган татарларның фольклорын туплый, язып ала, терки. Һәм аның 1872 елда Петербургта дөнья күргән халык иҗаты Төрки кабиләләренең халык әдәбияты үрнәкләре дигән хезмәтнең 4нче томы нәкъ Сибир татарларының фольклорына багышланган. Бу хезмәттә Сибир татарларының 40лап дастаны, күп санлы әкиятләре, җырлары, риваят легендалары урын алган. Һәм менә шушы хезмәтенең кереш сүзендә Ратлов халык иҗаты җыюның нинди эш икәне турында булай дип яза. Халык иҗаты әсәрләре, әкиятләр, җырлар, ата-бабаларының каһарманлыкларын хәтерләтеп, яшен яшәгән картлар күңелендә генә сакланып калган. Бары алар гына халык рухы, ата-бабаларының батырларын җырларда һәм әкиятләрдә ашыктан-ашык мактарга кыюлык биргән заманны үзләренең яшьлек истәлекләрен хәтерләрендә саклыйлар дип яза. Шул рәвешле халык иҗаты җыюның никадәр тырышлык, сабырлык таләп иткән хезмәт булуын күрсәтә. Менә шушы Ратлов башлап киткән эшчәнлек Сибирнең үз кешеләре дәвам итә. Мәсәлән, Новосибирск өлкәсендә яшәгән Хафиз Рахматуллин дигән кеше, үзе ул Омск өлкәсеннән халык иҗатын туплау буенча зур эш башкара. Аның эшчәнлеге белән Идегәй дастанының бер вариантын бәйлибез. Халыкка яхшы таныш булмаган әйтүкә җыр дастанын ул язып ала. Шулай ук борынгы җырлардан Кунак бабай җыруы, Атаклы кыз Тук-бикә, Типтәлләр турындагы тарихи әкият дастаннарын да Хафиз Рахматуллин язып алган. Һәм менә ул язып алган күп кенә әйберләр безнең материаллар безнең архивта саклана, һәм алар халык иҗаты томнарында да урын алган. Яки киләчәктә дә без әле аларның халыкка таныш булмаганнарын халыкка җиткерүне күздә тотабыз. Планлы рәвештә өйрәнү безнең институт тарафыннан башлана, һәм 1940 елда беренче экспедиция чыга, фольклор экспедициясе Сибиргә. Бу экспедиция Омский, Новосибирск, Төмән өлкәләрендә эшли. Аның җитәкчесе Хәмит Ярми, һәм бу экспедициядә Вәли Хаҗиев, Мөхәммәд Садри һәм Сәйид Әмировлар катнашалар. Бу экспедициянең барышы, анда тупланган материаллар турында без Мөхәммәд Садри язмаларыннан беләбез. Ул бу язмаларын Казан утлары журналларында 1968 елда мәсәлән бастырып чыгара. 40 елда экспедиция була һәм 40 елда, менә 41 елда сугыш башланганнан соң бу галимнәрнең күбесе сугышка китә. Мәсәлән, Мөхәммәд Садри үзенең җыйган материалларын ашып та карарга өлгерми кайткач, ул аның берничә капшык материал кала, ул аларны
танышларын да калдыра, алар күченгән саен бу материалларны күчерә баралар, һәм ул сугышны бетереп кайтканнан соң гына бу материалларга кире кайтып, аларны эшкәртеп, Иртешкә сәяхәт дигән китабын чыгара. 1967 елдан башлап Ратлов эзләре буенча дигән девиз астында фольклор секторы галимнәре яңадан экспедициягә чыгалар, һәм бу 67 елда башланган экспедиция 73 елга кадәр дәвам итә. Алар берничә ел дәвамында 2 айга сузылган зур экспедицияләр вакытында халык иҗатының безнең архивта сакланган китапларда чагылган иң төп өлешен туплыйлар. Мәсәлән, бу чорда Флора Ахматова һәм Фатих Урманчы тарафыннан Кузы Кирпеш белән Баян Сулу дастанының 20дән артык варианты язып алына. Беренче 2 вариантын бу дастанның Ратлов язып алган була. Идегәй дастанының айрым вариантлары туплана, шулай ук Ратлов башлаган эш. Гомумән дастан жанры бездә соңгы вакытларда, соңгы чорларда Сибир татарларында гына сакланып кала. Казан татарларында ул нигездә китаби дастан буларак сакланган. Сибир татарларында 73 елларга кадәр флорапалар дастаннарны язып алалар. Һәм менә берничә дистә ел дәвамында дастаннар онытылган инде дигән фикер яшәп килде. Әмма 1920 елның февраль аенда булган экспедиция вакытында без дастаннарның фрагменттар рәвештә булса да әле халыкта саклануын күрдек. Мәсәлән, Идегәй дастаны турында безнең информаторларыбыз мәгълүмат бирде. Тахир Зөһрә, аны алар Тахир Сәүрә дастаны дип атыйлар. Аның эштәлеген сөйләп чыгалдылар информаторларыбыз. Шулай ук зур күләмле әкиятләр дә язып алырга туры килде. Әле дә Сибирдә фольклор бар. Туктап торыйм шушында. Яхшы, рәхмәт. Алина Емелевна, сез Сибир халкының диалектологик үзенчәлекләре хакында сөйләсәгез иде безгә. Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләр. Беренчедән әйтеп китәсе килә, Олег Ришатович әйтте инде, гомум татар халык теле ул 3 диалект бар. Һәм инде аны төрле принциптан чыгып, территориаль географик принциптан чыгып, көнбатыш, урта һәм көнчыгыш диалекты дип атыйлар. Инде этник принципка килгәндә аны Казан татарлары, Мишәр һәм Сибир татарлары диалектлары дип атыйлар. Һәм монда әйтеп китәргә кирәк, әлеге диалектлар һәм әдәби тел ул бер системаны тәшкил итә. Ягъни аны диа система дип тә атыйлар, татар гомум халык теле дип тә атыйлар. Һәм шушы системада көнчыгыш диалекты, ягъни Сибир татарлары диалекты, ул үзенчәлекләренә карап тагын 3 диалектка бүленә. Ул Тубыл Иртеш диалекты, Том диалекты һәм Бараба диалекты. Һәм инде алар үз чиратында сөйләшләргә аерыла. Бу территориаль яктан, шулай ук грамматик, фонетик, синтаксик, лексик үзенчәлекләргә карап аерыла. Һәм инде көнчыгыш диалектына гомумән килгәндә, аны татар диалектлары арасында татар гомум халык теленә караганлыгын, мәсәлән, Идел, Урал буендагы төрки халыклар өчен хас булган вокализм системасы, ягъни сузыклар системасына караган буенча дәлилләр була. Үзенчәлекләренә килгәндә, мәсәлән, фонетик өлкәсендә шулай ук яңгырау тартыкларының соңгыраулашуы күренеше. Бу диалектларда да ул төрле дәрәҗәдә чагылыш таба. Мәсәлән, инде Тубыл Иртеш диалектында ул бүтән позицияләргә хас булса, сүз башы, сүз уртасы, сүз ахыры, мәсәлән, паш, екет, түрт сүзләрендә. Том диалектында ул бары тик сүз башы позициясенә генә хас, мәсәлән, пес, пуй һәм башка сүзләрдә. Шулай ук, мәсәлән, сылаштыру күренеше. Ул инде безнең башка диалектларда да урын алган күренеш, цәй, цәц, цүцү дигән сүзләрдә. Грамматикага килгәндә, мәсәлән, ул фигыль формаларында чагылыш таба. Ны, гале, гәле кушымчалары, мәсәлән, парамты, килтәте һәм башкалар. Фигыль формасында, инфинитив формасында баргалы, килгәле, мәсәлән, барырга, килергә дигән сүзләрдә. Шуның белән бер рәттән аермачык итеп әйтергә кирәк, төп лексикага килгәндә, мәсәлән,
саф лексик диалектизмнар, ягъни шул төбәктә, шул регионда гына таралган сүзләргә килгәндә, мәсәлән, ул кән сүз, алыста, күп, еракта дигән сүзләр белән бер рәттән, башка диалектлар, башка сүзләр белән, башка сөйләшләр белән уртак лексемалар да бар. Ул да булса, мәсәлән, оймак сүзе, ул нәсел дигән сүз, ул башка урта диалект сөйләшләренә дә хас сүз. Алышкы, ягъни тәбәнәк дигән сүз, шулай ук урта диалект сөйләшләренә хас. Сыктар сүзе, ул елак дигән мәгънәдә. Мишәр диалектында да бар ул сүз. Башка төрки телләр белән уртак сүзләрдә урын ала Себер диалектларында. Ул да булса, обышка сүз, нәсел сүзе дигәндә, ул Алтай, Каракалпак телләренә хас сүзләр. Анардан тыш алаша сүзе, шулай ук тәбәнәк мәгънәсендә артаклы, ягъни кадерле сүзе. Бу сүзләр гомум төрки чыгышлы сүзләр. Һәм инде менә шундый уртак бар диалектлар, бар татар диалектлары, татар сөйләшләре өчен уртак үзенчәлекләр шушы системаның төш элементларын тәшкил итә. Ягъни аларны нәкъ татар диалектлары итеп күрсәткән элементлар. Ә инде үзенчәлекләрен аеру ул периферия, ягъни нәрсәгә бәйле дисәң, һәр халык ул, мәсәлән, инде Себер татарлары да киң территорияда яши, таралып яшиләр. Шуңа күрә аларның чолганышы, аларның табигате, аларның шөгыльләре телдә әлбәттә чагылыш таба. Мәсәлән, Саз ягында яшәүче Себер татарлары, аларның чолганышы урман, сулыклар, сазлык һәм инде аларның, мәсәлән, төп шөгыле балык тоту. Шуннардан чыгып, аларның балыктан пешергән ризыкларының төрле атамалары бар. Ягъни бу лексик катлам аларда киң күрсәтелгән. Бу әлбәттә аларның үзенчәлекләре, ләкин бу күренеш аларны гомумән татар халкыннан аермый, үзенчәлеген генә күрсәтә. Ягъни Себер татарлары диалекты ул татар гомум халыкның гомум халык теленең бер өлеше, системаның бер өлеше дип әйтергә кирәк. Рәхмәт. Рәхмәт. Әйе, сорау. Гадел Әхмәтҗанов, Татар-Информ, хәерле көннәр. Инде белгәнебезчә бит җанисәп якынлаша, әкрен ала берсәйме. Һәм менә аеруча шушы арада Себер татарларын аерым халык идәргә телиләр, аларны татарлардан ничектер аерып карыйлар, татарлар түгел ул диләр. Башкортларга якынлаштыралар, ул башкортларның бер төре дигән сүзләр бар бит инде. Менә мондый сүзләргә ничек карыйсыз һәм юк, Себер татарлары ул татарлар дип менә конкрет нинди дәлил китереп була? Мен җавап бирергә тырышып карыйм һәм коллегалар бәлки өстәрләр әйтүләренә. Әлбәттә без Себер татарларын шын мәгънәсендә үзебезнең милләтебезнең аерылгысыз һәм бүленмәс бер өлеше дип саныйбыз. Һәм моның дәлилләре буенча караганда, әгәр дә безнең Себер татарлары шулай ук үзләренең дәүләтчелеге булган халык икәнлегендә басып ясап китәргә кирәк. Безнең Идел буе татарлары сымак, Казан ханлыгыбыз булган сымак, үзебезнең дәүләтчелегебез булган сымак, Себер татарларында үзләренең дәүләтчелеге булган Себер ханлыгы яки Себер йорты дип әйтелгәннәрендә. Һәм менә шушы безнең дәүләтчелек Болгар ханлыгы белән һәм безнең менә шушы Себер вакытында ук, Болгар вакытыннан ук Себер татарлары белән болгарлар арасында бик тыгыз элемтәләр урнашкан була. Казан ханлыгы вакытында бу элемтәләр шул кадәр тыгыз була, икътисади һәм дини һәм мәгърифәт ягыннан аралашу бик нык көчәя. Әгәр дә безгә әйтәләр икән, менә Ермак күрсәтәләр киноларда, киносында күрсәтәләр, Ермак Себергә каяндыр ниндер бер джунглига кергән сымак керә. Агачлар кисеп кишкәл белән анда көймәләр белән интегеп, үстереп чыгарып, чынлыкта Казан ханлыгы белән Себер ханлыгы арасында анда киң юл, такыр юл булган. Анда рәхәтләнеп бүгенге көндәге арбага утырып бару мөмкинлеге булган. Ни өчен? Чөнки ике ханлык арасындагы элемтәләр бик көчле була. Хәтта Мамык хан Казан ханлыгына килеп, Себерләрнең ханларының берсе Мамык хан Казанга килеп, Казан тәхтендә дә утырып алу вакытына ирешә. Һәм Себер ханнары күп кенә татар укымышларын һәм аеруча дин белгечләрен үзләренә алып кайтып, үзләренең халыкларында дин тарату өчен, укыту өчен файдаланалар. Казаннар бу вакытта ук файдаланалар. Икенче яктан килгәндә, мәсәлән, шушы Илһам Усманович күбесен әйтте инде, татарларның төрле тарихның төрле чорларында Казан, Идел буе татарлары бик көчле миграцион поток була Себергә.
Аның иң беренчесе шул Казан ханлыгы алганнан соң була Казаннар татарлары авыллары белән күчеп утыралар. Менә монда авыллар белән күчеп утырган вакытта бер-бергә игътибар итәргә кирәк тагын Себерләр белән Казан ханнары татарлары арасындагы мөнәсәбәтләр төрлечәрәк була. Баштагы мәлне кайбер төбәкләрдә карасак, кайбер авылларга Казан татарлары шушы Себер татарларының авыллары кырыена күчеп, Себер татарлары аларга яшәргә җирләр, мөмкинлекләр бирәләр. Икенче вариант була, менә бу ике вариантта алар 50%-ка 50%-ка дип әйтергә була. Шушы Себерләр инде яшәгән авылга килеп Казан татарлары да утыра. Баштагы мәлне алар бер-берсенә ул кадәр үк якынайып китмиләр, бер-берсенә Казан татарлары үзләренә аерым торалар, Себер татарлары үзләре торалар. Все-таки аларның яшәү шартлары башка булган, Казан башка төрлерәк яшәгәннәр тормыш рәвешләре Себердәге табигать шартларына бәйле рәвештә ияләшеп киткәнче шушындыйрак була. Ләкин соңыннан инде менә бу киртәләр юкка чыга. Монда инде мен Илһам Усманович бит сөргөнгә җибәрү вакытлары, ачлык вакытында бит Себер безнең Казан татарларын коткарып калган күпме кеше 60-нчы, 70-нчы, 80-нчы елларда бәхет эзләп, акча эзләп киткән кешеләр дә була. Һәм менә бүгенге көндә без нәрсәгә игътибар иттек? Себер татарларының авылларында без андагы әби-бабайлар белән сөйләшеп карасак, аларның менә һәрбер гаиләдә дип әйтерлек. Алар түгел биләр. Менә минем бабам шул яктан килгән, әбим шул яктан килгән. Бабам минем Себер татары, әбием минем Казан татары. Ягъни без инде генетик яктан да бер-беребезгә кушылып беткәнбез. Монда сүз ниндидер рухи, мәдәни әлбәттә берлек бар. Мәсәлән, очракта безнең динебез бер, телебез бер, бөтен яктан да бериме. Инде без хәтта генетик яктан да бер-беребезгә кушылып беткәнбез дип әйтергә була. Коллегалар тагын нәрсә дөрестерләр. Алишат Шәмидә стимәле. Менә бу бердәмлек халык иҗатында да шагыла. Риваятләрдә, борынгыдан килгән риваятләрдә Себердә яшәүче милләттәшләребез үзләренең килеп чыгышын Казан татарлары белән бәйлиләр. Астрахань татарлары белән бәйлиләр. Шул ук 20-нчы елдагы экспедиция вакытында без Әшир дигән авылда булдык. Бу сазлык эчендә урнашкан авыл, бары кышкы юл гына баранда. Менә шушы авылда яшәгән информант безгә бик борынгы риваятләр сөйләде. Мин аларны карап кына сезгә исегезгә төшерәм. Ике риваят ул. Анда беренчесендә мондый. Иштәлеге Аксак Тимер Әстерханны алганнан соң ханның нәсел җирен саклап калу өчен ике сакчысы белән кызын качыруы бәян ителә. Сәңгел белән Мәңгел исемле ике сакчы хан кызын алып Иртеш буена килеп чыгалар. Сакчыларның берсе хан кызына, икенчесе шунда яшәгән чит кабилә кызына өйләнеп яши башлый. Ахырда иштәкләр белән бәрелеш вакытында хан кызыннан туган бер бала гына исән калып, шул ир бала Әшир авылына нигез сала. Авылның тарихы моның белән тәмамланмый. Икенче риваяттә бу якларга Казан белән багланышлар турында сүз бара. Явыз Иван Казанны алганнан соң үзенең ике җан сакчысы белән качып кутылган Бәхтияр батыр Әширгә килеп яши башлый. Аны Себер ханы Ядегәрдә үзенә чакыра. Бәхтияр бу авылны электән яхшы белгәнгә күрә, ханның тәкъдименнән баш тарта, Әширдә кала. Менә шушы сазлык ортасында урнашкан Әшир халкы үзенең авыл халкының килеп чыгышын бер яктан шушында җирле иштәкләрдән китереп икәнен күрсәтә. Икенче яктан Әстерхан ханының кызының каны да дәвам итә монда. Өченче яктан Казан ханлыгы җимерелгәннән соң качып кутылган Бәхтияр батыр да шушында килеп урнаша. Менә шушы халык хәтере үзенең Казан ханлыгы белән дә, Казан татарлары белән дә бәйләнешен күрсәтә. Һәм Алик Ришатович сүзен дәвам итәм. Кайсы гына гаиләнең нәсел тарихын сөйләшә башласаң да, бирдә әйе, менә бу бабай Казан яктан, бу бабай Себернеке дип аларда төрле кан катнашканын әйтәләр, һәм алар үзләрен бер кашан да аерып куймыйлар. Төп халык үзен Казаннардан аермый бүгенге көндә. Тана шушында гына өстәп китәм. Менә чынлап та халык белән сөйләшкән вакытта бар әлбәттә Себердә аерым бер төркем зыялылар арасында аерым бер кешеләр, алар Себер татарларын аерым бер халык итеп күрәселәре килә. Ләкин менә халык белән сөйләшкәндә сез үзегезне кем дип саныйсыңыз? Сез татар халкының берлеше дип саныйсызмы дигәчтен, балам, әбиләр, бабалар, балам, без инде татарлар, без бергә яшәдек, моңа хәтледә, моннан соң да бергә яшәргә насыйп булсын дигән сүзләрне әйтәләр. Һәм менә мин үзем җирле географик терминнарны тикшердем. Вроде бы җирле географик терминнар нәрсәсе белән кызык, алар бик борынгы катламны тәшкил ителәләр. Борынгы заманнан килә торган терминнар. Себернең табигаты бит аның бик үзенчәлекле. Безнең Татарстанның табигатына караганда ул күпкә байрак дип әйтергәм мин. Себердә менә бу көнбатыш Себер тигезлегендә 2000 нан артык елга һәм 1 миллионнан артык күл бар.
Һәм Себер татарлары шушы зур елгалар буена урнашканнар һәм һәрбер авыл тирәсендә 5-6 күл бар. Ягъни табигать бик бай. Ләкин бай булуга карамастан, җирле географик терминология Себер татарларыныкы да, Идел буе татарларыныкы да ул бер-берсеннән практически аерымы дип әйтергә була. Әлбәттә, аларның кайсы берләрендә фонетик үзенчәлекләр бар. Сүзнең төрле позициясында яңгырату, саңгырату бар. Ләкин сүз барыбер бер сүз. Күл, аларда да күл, бездә дә күл. Гәрчә кайбер вакытта алар сүз башында аны гүл дип әйтергә мөмкиннәр, күлне көл дип әйтергә мөмкиннәр. Ләкин аннан карап кына асылы үзгәрми. Сүз шул булып кара. Мин дә дәвам итеп бер-ике сүз әйтим халык иҗаты буенча. Менә кайсы гына авылга барып килсәң дә, бу хәтта Себердә генә дә түгел. Бу Астраханда да шулай, Пермьдә дә шулай, Пензада да шулай, Түбән Новгородта да шулай. Нинди бәйетләр беләсез, нинди мөнәҗәтләр беләсез дип сорыйбыз. Иң беренче Саксык бәетен әйтәләр. Менә Себернең кайсы гына авылына барсак та, шул ук Саз районнарында да ул. Иң беренче безгә көйләп күрсәткән әсәрләре Саксык бәете. Аның дистәләгән варианты шул рәвешле язып алынды. Шулай ук риваятлар, легендаларыбыз уртак, дастаннарыбыз уртак. Җырлар турында әйтәсе дә юк инде. Шул ук Сарманны җырламаган Себер татары юк. Алар барсы да без барыбыз да бер үк җырларны җырлыйбыз, бер үк әкиятләрне сөйлибез. Дөрес, аларның исемнәрендә аерма булырга мөмкин. Мәсәлән, без әкият дип әйтсәк, алар мәсәл юмак диләр. Әмма шул ук бер үк эчтәлек ул, бер үк юмак ул. Мәсәлән, дастаннар турында әйтеп китим инде, бер үк дастаннар. Мәсәлән, Алпамыш дастанын без Алпамыш дибез. Ул безнең 40-нчы елларга кадәр Татарстан территорияләрендә язып алынган. Алар аны алып Мәмшән диләр. Шул ук эчтәлек, шул ук геройлар, шул ук сюжет. Аерма бары исемнәрендә генә күренә. Бу йолаларга да, фольклорның башка жанрларына да карый. Рахмат. Сез әйтәсез. Ярар, Алина, яңгы әйтсен дә. Кыска гына әйтеп китәм, мисалларын әйттем инде, шуны гына ассызыклыйсы килә. Әйтеп киткәнемчә, диалект ул гомум халык теленең өлеше. Әгәр дә ул, мәсәлән, татар теленә карый икән, анда татар теленең төп төш элементлары, русча әйткәндә ядерный элементы бар. Бу Себер татарларындагы Себер татарлары диалектларындагы тел үзенчәлекләре, алар инде күптән Ратловтан башлап Тумашева хезмәтләрендә чагылган диалекты сибирских татар дигән сүзлектә, күп санлы диалекталь сүзлекләрдә чагылган. Һәм инде анда татар теленең төш элементлары бар. Гафу итегез, башкорт теленең төш элементлары бармы сорау туа. Ул башкорт теле дип санаган кешеләргә. Бармы соң? Рәхмәт. Юк. Менә сүзлекләргә кем кызыксына, әлбәттә безнең Тадзет дигән интернет порталда кирип карый аласыз сүзләрне, аерым хезмәтләрне эзләп карагыз. Илһам Усманович, сез дә әйтеп китегез инде. Юк, авыл турында түгел, бу хак. Әйе, фикерегез нидә? Менә алдарак яңгыраган сорауга мөнәсәбәттә шактый катлаулы мәсьәлә, әмма үзем аңлаганча, гади генә рәвештә әйтәсем килә. Кешелекнең яшәеше, дөньяның барышы шундый итеп корылган ки, әйтик, кишлеләр янында кишсезләр бетүгә таба бара. Зурлар янында кичкенәләр шул зурлар эченә кушылып китүгә таба бара. Бу дөньяның табигый барышы шулай. Әмма икенче яктан караганда, менә бу табигый барышка мөнәсәбәтле башка факторларда килеп кушыла да, анда ниндидер сәяси вазгыять, башка әйберләр булырга мөмкин, аерым бер төркемнәрнең ниндидер үзләренең өметләре дип әйтик. Һәм шуннан менә шушындыйрак сорауда яңгыраган ситуацияләр барлыкка килә. Һәр халык үзенең алдагы язмышы өчен борчыла, шул ук башкортлар да борчыла, чуашлар да борчыла, татарлар да борчыла. Әмма һәр халык үзенең бүгенге хәлен саклап, киләчәктәге язмышын хәл итүгә таба да бара. Бу юлда миңа калса төрле алымнарда куллана, бигрәк тә менә бүгенге ситуация шуны күрсәтә. Әмма без татарның
санын, татарның күләмен ниндидер башка халыклар хисабына арттыру юлы белән бармыйбыз. Без булганны саклап калу юлы белән чынлыкта, хакыйкатьтә татар булган һәм бүген үзен татар дип хис иткән, санаган кешеләрнең татар булып җанисәп вакытында да язылуын саклау юлы белән барырга телибез. Монда бер нинди дә теге куркыныч әйбер юк. Шуңа күрә ниндидер менә мондый күренешләргә каршы, димәк, милләт, халык каршы тора белергә дә тиеш. Ниндидер законлы юллар белән, канунлы юллар белән. Шуңа күрә бу әйбер мин бу сорауда яңгыраган фикер ул ситуация табигый дип саныйм. Һәм безнең дә бу моңа мөнәсәбәттә үзебезнең ни адекват әйткәнемчә кануни җавабыбыз булырга тиеш. Фәнни ясылыкта булсын, башка ясылыкларда булсын. Рәхмәт. Бармы сорауларда? Шимик апаның сорауы әле өйрәнелмәде. Әйме? Әйе, мин авылны беләм. Кызганычка каршы монда без менә бу экспедициялар вакытында гына да где-то 150-гә якын авылны өйрәнеп чыктык. Менә бу санап чыккан соңгы еллардагы 14нче елдан бирле безнең анда үткәрелгән 7-8 экспедиция, һәрбер экспедиция вакытында без карап киттек. Уртача алганда 15 авыл, кайберсендә 20 дә булганда. Шуңа күрә безнең ул авылларның һәрберсе дә менә шушы китапларда урын алганнар. Аларның тарихлары, без кыскача тарихларын да бирергә тырыштык, аларның тел үзенчәлекләрен дә бирергә тырыштык, информатларын да күрсәтергә тырыштык. Нәкъ менә шушы авылны гына хәзер генә искә төшереп әйтү авыррак. Безнең китаплардан танышырга, укырга мөмкин алар турында. Рәхмәт. Сораулар бармы? Һәм мин сездән сорыйм инде. Менә милләт җыенында Казакъстаннан килгән Гриф Хәйруллин диалектларны өйрәнү зыян сала дигән кебегрәк фикер әйткән иде. Ул халыкны аерымлануына китерә дип, сез нәрсә дип әйтер идегез бу хакта? Диалектларны өйрәнү зыян китерә дигән. Әйдәгез ул чагында өйрәнмик, телне бөтенләй өйрәнмик ул чагында, татар телен дә өйрәнмик, рус телен дә өйрәнмик. Бу бүгенге көндә мин монда ниндер мантык күрмим. Тел үзенчәлеген. Ул бит диалектлар әдәби тел кебек бүгенге гомум халык теленең бер өлеше. Әгәр дә без диалектларыбызны өйрәнмибез икән, ул чагында без нәрсә өйрәнәбез? Ул чагында безнең телчеләргә бөтенләй эштә калмый битергә була. Диалектларны чынлыкта өйрәнү ул бик тә әһәмиятле эш. Biz әйтәбез, әдәби тел ул безнең бөтен халкыбыз өчен дә, бөтен диалектларыбыз өчен дә мәҗбүри булган, бер-беребезне яхшы итеп аңлар өчен тудырылган, махсус эшкәртелгән галимнәр, язучыларыбыз тарафыннан эшкәртелгән тел. Диалектлар ул бүгенге көндә безнең әти бабаларыбыз, әниләребез, әбиләребез сөйләшә торган тел һәм безгә ул бабаларыбыздан килеп җиткән кыйммәтле бүләк яткәр. Диалектларда саклана, борынгы тел үзенчәлекләре дә саклана. Телнең үсеш кануннарында кайсы яктан килгән. Әгәр дә без халкыбызның тарихын өйрәнәбез дип әйтәбез икән, без телебезнең тарихын өйрәнмичә халкыбызның тарихын өйрәнә алмыйбыз. Тел тарихында шулай халыкның тарихы да чагыла. Без шушыннан күрәбез, менә шушы теге яки бу диалектта кайсы халыкларның, кайсы кабиләләрнең роле күпме, аларның миграцион эзләрен күрәбез, алар кайсы яктан килгәннәр. Шуңа күрә диалектларны өйрәнү, халыкларны аеру дигән сүз ул һич кенә дә дөрес әйбер түгел. Билгеле, без күпмедер күләмдә әйтергә була, бәлки менә безнең диалектологларыбыз, элекке бу диалектологларыбыз да бардыр ул бәлки хата. Алар өйрәнгән вакытта күбрәк беренче планга бәлки шушы диалектлар арасында булган үзенчәлекләрне алга чыгарып караганнадыр. Мәсәлән, ул карыйда инде күз алдына китерегез диалектолог язып утыра. Так, апа, сездә менә шушы сүзне ничек әйтәләр? Масын ничек әйтәләр? Амаса әйтә, апа, моны бездә ипи диләр. Ул бездә дә ипи инде, уларны язып та тормый. Әгәр дә ул әпәй дип әйтеп әйтә ул инде анасы язып куя, һәм намысы үзенчәлек. Шуңа күрә, ягъни ул шушы әйбергә басым ясап, кайсы яктан карыйсың, шушы әйбергә басым ясап караганда гына ул бәлки алгырак планга чыгалгандыр. Ләкин чынлыкта алып карасак, безнең 80% кына микән, белмим, менә процентлап күп әйтергә була. Иң күп өлешебез ул уртак лексика, безнең грамматик, фонетик үзенчәлекләребез уртак. Алар татар телен дип берләштереп торучы менә Алина Ямин әйткән төш элементлар. Шушы төш элементлар безнең телебезне бер тел итә. Диалектологлар телне айырмый. Төгәлрәк булар өчен бәлки мин менә укып китербез, аны нәрсә әйткәнен, яшь галимнәребез күршедә генә торган ике авылна да шуның аерымлыкларын тикшерә. Бу авылда булайрак сөйлиләр, бу авылда булайрак сөйлиләр икән, алар аерым икән дип шуның белән мактана, бөтен дөньяга шуны тарата. Без башта бу бит бер бөтен татар халкының балалары дип башламыйбызмы?
Я калсам инде шушы сурауга жооп бердим да албетте. Ярый. Бірінші сұрауға жауап берем. Алик Шатычқа да жауап берем. Түш элементлар деген әлбәттә аларны өйрәнергә кирәк. Олар тілне тіл ясый торган, ләкин үзенчәлекләрне ни өчен өйрәнәбез? Ни өчен һәр авылны булмаса да һәр районны, һәр төбәкне өйрәнәбез үзенчәлекләрен? Мәсәлән, шундый мисал китерәм. Им-том дигән төшенчә бар бит татар телендә. Ул өшкерү, давалау дигән сүз. Мәсәлән, Сибир диалектларында томрау дигән сүз бар. Ул амулет, дұғалықлар, яғни бизәнү әйберләрен атаган төшенчә. Һәм урта диалектның һәм көнбатыш диалектның сөйләшләрендә путимар, буйтимар дигән төшенчә бар. Ул хаситәнең бер төрен атый. Ягъни күрүбезчә, бу бүтән әдәби телдә дә, Сибир татарлары диалектында да, урта диалектта да, көнбатыш диалектта да том сүзе. Ягъни том сүзе өшкерү. Ягъни шушы менә аермалыклар, алар бит сүзләр төрле, аның нигезен аерып чыгарга кирәк. Бу үзенчәлекләрдә без нәкъ шуларны берләштергән бер элементны табабыз. Аларны татар теле диалектлары иткән элементны. Мәсәлән, аерым авылда дип сөйләгәндә. Мәсәлән, бер авылда камыр җиләге диләр. Бер авылда камырлык диләр. Сүзләр төрле бит. Алар бер үк сүз дип әйтеп булмый. Алар үзенчәлекле. Ләкин алар шул бер төшенчәне, ягъни русча әйтсәк боярышникны, аның җимешнең сыйфатына карап атау. Шуны күрсәтә. Ул безнең татар халкының номинацияле үзенчәлеген, ягъни шулай ук аларның берләштерүче элементын күрсәтә, төш элементын күрсәтә, бер икәнен күрсәтә. Рахмәт. Ай. Да кушылып китим шул фикергә. Гриф аганың милләт мәҗлесендә ясаган чыгышын мин дә кызыксынып тыңладым. Ялкынлы чыгышын дип әйтик, йөрәге белән, йөрәгеннән, күңеленнән әрнеп, татар язмышы өчен, киләчәк язмышы өчен, бүгенгебез өчен борчылып ясаган чыгышы ул күпләрнең күңеленә барып җиткәндер дип уйлыйм. Әмма шул ук вакытта менә монда диалектлар мәсьәләсендә яңгыраган фикер, ул әлбәттә теге сөйләмнең көчлелеген бер яктан арттырыр өчен кулланган бер образ, сөйләм образы рәвешендә дә кабул иттем мин мәсәлән аны үзем. Чынлыкта, чыннан да менә андый фикер ул яшәп килә, диалектологлар халыкларны бүлгәләделәр дигән. Әмма мәсәлә нәрсәдә дип уйлыйм. Фән төре бар, диалектология дигән фән бар бит. Ул галимнәр өчен өйрәнелә торган әйбер. Әмма аерым бер вазгыятьтә, аерым бер төркемнәр дип әйтик, менә шушыны башка фәнни яссылыктан алып, башка яссылыкка чыгаралар да, үз файдалары өчен куллана башлыйлар. Мәсәлән, шушы әйбер русларда да бар диалектлар. Әмма бит берәүдә сөйләми әйтик, фәләннәр аерым дип. Диалектларның күп булуы, ул миңа калса диалектларыбызның булуы, ул киресенчә татар халкының, татар теленең байлыгын күрсәтеп тора. Менә аны ничек итеп без бирәбез, тәкъдим итәбез, халыкка гади генә итеп ничек итеп аңлатабыз, менә монысы әлбәттә икенче мәсьәлә дип уйлыйм. Рахмәт һәм менә диалектлар турында сүз чыккач, бәлки хәзер теге иң сәясиләшкән әйбер башкорт теленнән төньяк көнбатыш диалект турында әйтерсез, темага булмаса да, менә бу татар телеме, әллә бу башкорт теленең диалектымы, әллә ул татар теленең диалектымы? Бу темага безнең инде бер пресс-конференцияда багышланган иде бугай, һәм безнең әле татар теленең диалектлары буенча без тагын бер конференцияга заявка җибәргән, как раз безнең гомумән диалектлар турында сөйләшү буенча безнең алдагы көннәрдә тагын бер пресс-конференция күтәрелә. Инде шуңа күрә бу мәсьәләгә без бүген бүген артык кирип китмәбез, ләкин тагын бер тапкыр үзебезнең фикеребезне ассызыклап әйтәсебез килә. Бу әлбәттә татар теленең сөйләшләре.
Ул аларның андагы сөйләшләрнең нигезе Башкортстанда таралган сөйләшләр нигездә ике диалектка карыйлар, мишәр диалектына һәм урта диалектка карыйлар. Һәм алар безнең урта диалект андагы таралган сөйләшләребез минзәлә сөйләшеме, бөрү сөйләшеме, башка сөйләшләребезме, алар безнең урта диалектларыбыз белән уртаклык күрсәтәләр. Моны инде үзегез дә күрдегез, үзегез дә ышандыгыз. Татарча диалект телендә дип диктант яздырырга тырышкан вакытта да без күрдек. Анда берни дә башкорт теленең төп элементлары, телене башкорт теле итә торган элементлар берсе дә чагылыш тапмый. Без инде бу мәсьәләгә тулы ышаныч белән алар татар теленең сөйләшләре дип әйтәбез. Рәхмәт. Бармы сорауларыгыз? Бармы сораулар? Әйтәсез, фикерләр бармы сезнең? Җиткерәсе. Соңгы тумышагына тагын бер тапкыр йомгаклап кына сүз әйтеп китәсем килә. Җәмәгать тыңлаучылар, безне караучылар, безне укыячак кешеләр, шуңа күрә без нинди генә исем белән татар халкы бик бай, төрле төркемнәргә тора, төрле өлкәләрдә яшибез. Нәрсә генә карамасак та, без инде шушы көннәрдә булачак вакыйгада бердән-бер халык булып, үзебезнең бер халык икәнлегебезне тагын бер тапкыр исбатласак иде, күрсәтсәк иде. Барыбыз да бердән булып, татар дигән исем астында шушы исемгә тугры булып калсак иде. Рәхмәт. Матбугат конференциясе төгәллибез. Барыгызга да зур рәхмәт.